Тукай районындагы Сабантуй мында шабыш вакытында бер кыз понидан егылып төшә. Ярышта беренче катнашуы булган дулкынлана егылганчы ук аңын югалткан. Кызга ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре булыша, бәхеткә сәламәтлегенә зыян килмәгән. Актаныш Сабантуйындагы күңелсез хәлдән соң алмачуар хикәясе искә төшә. Менә бу видеода кешеләр атның гомерен саклап калырга тырыша, әмма файдасыз. Җайдак белән чаба торган атны авыр арбага җигеп чаптырганнар. Ул алдагы көнне генә авыл Сабантуйында катнашкан алҗыган була. Күкмарага махсус чакырылган кунак рус баһадирлары Сабантуйга яңа тамаша алып киләләр. Берсе икенчесенең муенын калын тимер чыбык белән урый, аннары кире сүтә. Сарман районы батырлары атларда көч сынаша, борынгыдан килгән аударыш уенына чыгалар. Аның тәртибе буенча бер җайдак икенчесен иярдән егып төшерергә тиеш. Нурлат Сабантуйында рекорд куялар. Районның аш усталары 130 килограмм авырлыктагы чәкчәк әзерләгән. Оннан бәйрәмгә килгән һәркем авыз ит алды. Татарстанның атказанган артисты Фирдус Тимаев һәр вакыттагыча башка җырчылардан аерылып тора. Саба районында кабат суга сикергән, халык көч биреп тора. Судан чыгуга җырчы туры сәхнәгә менгән. Чистая бисидә республикага танылды. Сабантуйга чыгыш ясарга чакырылган Любе төркеме җырына туктамыйча бер җайга бии дә бии, сүзләрендә кабатлый. Әбинең 90 яшьтә булуын әйтәләр. Гөлназ Сайфетдинова, Вероника Гайнетдинова, Яңа Гасыр каналы.